Мы традиционно проводим первый ифтар в Туган-Авалон, даем старт нашим ифтарам. Этот месяц мы с нетерпением ждали, соскучились. Спасибо всем, что пришли, спасибо всем, что приводите к нам гостей. Хотел отдельно поблагодарить наших консулов, руководителей диаспор. Спасибо всем, которые на протяжении года с нами, которые люди, кто приводит к нам гостей, мы с любовью, с теплотой, с душой, с татарским гостеприимством всегда будем встречать гостей в Туган-Авалон. И у нас в этом году будет юбилейный фэшн-ифтар, это 14 марта, он будет у нас 10-й, с показом мусульманской этической моды. Это, я считаю, что самое красивое событие не только в нашей стране, но, наверное, и в мире. Вот девчонки к нему готовятся. Вот, и этот месяц мы будем проводить в особой атмосфере, в атмосфере теплоты, доброты. И все наши ифтары, они призваны объединять разные народы, разных людей, друзей, разные конфессии. Вот, и хочу пожелать всем хорошего Рамадана. Рамадан ай мубарак булсын, пусть Всевышний примет ваши благие дела и ваши молитвы. Всем спасибо. Я хотела бы передать большие слова поздравления от нашего министра, нашей московской молодежи, всем ребятам, которые выехали из Казани, которые просто проживают в Москве, которые из Нижегородской области. Я сама по папиной линии из Нижегородской области, из Сергача, поэтому очень много знаю, общаюсь с молодежью в Москве. И хочу сказать, что вы никогда не должны забывать свою историческую родину своих предков. Будьте всегда счастливыми, достойными своих предков. Учитесь хорошо, живите хорошо, создавайте хорошие семьи, потому что все это процветание нашей нации. Irak aralardan, yakın jirlerden, hürmetli kardeşimiz, Radik kardeşimizin davasını, onun şakırını kabul edip, Türkem ağız şu meclislerinde Rabbimizin mertebeli ve şerefli konakları bulup oturganda, her barşalarımızın ihlas gönüllerimizden çıkan selamlarımızı, salavat şeriflerimizi Rabbul Azze kabul edip şu galemlerge rahmet için ciberilmiş Resul Ekram Muhammed bin Abdillah salavatullahi aleyhi ve selamehu hazretlerine, onun ehl-i beytine, sahabelerine, yana alarga, yarışlarga eriştirseydi. Всем салам алейкум. Мы сейчас находимся в центре Казани, в комплексе Туган-Авалон, на ифтаре. Первый день Рамадана отмечается именно здесь. Традиционно уже Радик Абдрахманов все организовывает. Супер мероприятие. Большой привет штабу татар Москвы. Встречайтесь почаще, общайтесь, влюбляйтесь, женитесь. Мен альхамдулилля бик шат бүгінгі күнде Радик кардәшләребезне шушы мәҗлесенә чакыруына. Мин бу мәҗлесләрдә беренче тапкыр түгел. Шушындай кардәшебез булганга, бөтен республикабызның дәрәҗәсен күтәрү менә шушылай. Башка милләтләрне, башка религиозный конфессиядан булган дин әһелләрен чакырып, шушылай безнең ислам динебезне, безнең бәйрәмебезне шушылай зурлау өчен Аллаһ Тәгалә Радик кардәшебезгә чиксез үзенең рәхмәтләрен дә булырга насыйп итсен, бәрәкәтле маллар кереп, Раббым Аллаһның ризалыгын алырга насыйп итсен. Мин тагын да бик шатмын да, күптән күрмәгән кардәшләребезне күрдем. Сегодня я посетил первую уразу, которая проходит в Туган-Авалон. Я сам, конечно, тоже молодежь, и хотелось бы молодежи дать напутствие, что ураза — это священный праздник. Ее обязательно нужно держать, доказываем Аллаху, то, что мы ценим и уважаем религию. И, в принципе, религия всегда помогала всем. Благодаря нее многие выходили из разных ситуаций. И, в принципе, верить в Бога — это очень важно. Посетили сегодня первый ифтар Туган-Авалон. Спасибо большое всем организаторам, всем, кто принимал участие в таком мероприятии. Это очень хорошо, очень правильно, потому что каждый мусульманин должен отдавать свой долг Всевышнему, поститься, держать уразу. Менә Аллаһка шөкер, Рамазан аена да кирдек. Бүген Рамазан аеның
Birinchi kuni, birinchi urazasını tuttuk. Şuşa Ramazan ayı bizge barыбызга da sağlık, selametlik getirsin diye. Ул бит инде аш туры гына түгел, үзебезнең күңелебезне чистарту. Шуңа күрә менә күңелебезне чистартып, матур гына яшәргә язсын һәм менә шушылай уразалар тотып, безнең киләчәк буынга, балаларга үрнәк булырга насип булсын. Барыгызны да бәйрәмнәр белән. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Менә Аллага шөкер шундый тенденция. 50-60 ел элек безнең әби бабайларның ураза тотулары бик башка төрле булган. Кача булса ураза тотканнар. Инде үзегез беләсез, заманалар башка булган. Хәзер менә хөкүмәт җитәкчеләре белән, үзебезнең яшьләр, өлкәннәр белән бергә бер өстәл артында матур итеп дугалар кылып, вагазлар тыңлап, күркәм бәйрәмнәребез үткәрә алабыз. Шуңа күрә дә менә бу бәйрәмнәр безнең инде чылбырлабызны дәвам итеп, балалар да, өлкәннәр дә менә бергә шулай алып барган вакытта моның инде нәтиҗәсе бик матур булачак. Шуңа күрә дә Аллага шөкер менә дини җырларыбызны да, үзебезнең инде мөнәҗәтләребезне дә шушы матур күркәм мизгелдә халыкка тәкъдим итәбез. Киләчәктә инде шушы матур дини җырлар белән, мөнәҗәтләр белән халкыбызны тәрбияләргә насыйп булсын. Muhtaram Мәскәү яшьләре, со штабом молодежи Москвы мы знакомы давно уже, бывали в гостях, до сих пор помнится теплый прием. Ошо Рамадан айының башларында сезгә иң изге теләкләр, яшьләр дусларым, чын ихлас булыгыз. Берсеннән дә курыкмагыз. Аллаһ Тәгаләдән генә куркыгыз. Рәхмәт сезгә. Шун мәгънәсендә менә бу зур бәйрәм белән тәбрик итәбез бөтен Мәскәү яшьләрен. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Һәм менә Радик туганның үткәргән шушындый авыз ачу мәҗлесләре ул инде безгә бер матур үзенә күрә бер чара булып тора һәм без аңа шатланып киләбез. Һәм инде менә шушыны әйтәсебез килә, илләребезгә тынычлык килсен, өзебез исән-сак булыйк һәм шушындый гамәлләребез белән Худайга якынлашсак иде. Аллаһның рәхмәте чираттагы Рамазан айында каршыларга Аллаһ Тәгалә шундый мөмкинлек бирде. Менә бөтен мөселман кардәшләр җыелышып, беренче ифтар мәҗлесенә җыелдык. Туган авылым комплексына безнең Радик кардәшебез, дустыбыз һәр елны җыя. Монда нинди генә шәхесләр, кемнәр генә юк. Бөтен кешегә дә урын табыла, мөмкинлек шундый. Ул һәр вакытта шундый киң күңелле булды. Зур йөрәкле, көчле шәхес. Инде мин спорт өлкәсендә яшәүче буларак спортка бик күп игътибар бирә алам. Балаларны рух яктан гына түгел, физик яктан яшьләрне тәрбияләр өчен бик зур өлеш кертә. Киләчәктә дә илләребез имин булып, изге Рамазан айын бәрәкәттә, тынычлыкта, тигезлектә, шатлык белән Аллаһ Тәгалә кушканнарын эшләп, тыелганнарын тыелып үткәргә насыйп булсын барыбызга да. Я знаю, что штаб Татарова всегда поддерживает все традиции наши в нашей столице. И вот сегодня как раз Рамадан начинается, священный месяц, и ифтар, который проводит наш друг Радик. Рустам Абы — это, конечно, большой молодец, который держит всю эту историю уже десятки лет. И пускай этот штаб долго живет, долго помогает нашим землякам в этом непростом городе, и чтобы все традиции наши татарские, потому что родного края, я помню, там, знаешь, ишпишмайки, там, гармошка, это все это было, и давно не было, наверное, все сохранилось, поэтому очень круто. Реально приходишь вот в этот мегаполис, в этом динамичном городе, и ты такой оказываешься как дома. Поэтому я желаю всей команде штаба так держать, сохранять традиции и собирать наших земляков в этом штабе, чтобы они не забывали о своей малой родине, помогали.